Хәерле көн укучылар. Эшпошмакның мәйданы формуласын кулланып, мәсьәләләр шешүгә күчәбез. Беренче мәсьәлә. Эшпошмакның ике ягы 7,5 см һәм 3,2 см-га тигез. Зуррак якка үткәрелгән биеклеге 2,4 см-га тигез булса, берилгән якларның кечерәгенә үткәрелгән биеклеген табыгыз. Мәсьәләнең шарты буенча зуррак якка үткәрелгән биеклек билгеле һәм шулай ук нигез билгеле. Демәк, біз эшпошмакның мәйданын исәпләп таба алабыз. Ягъни ABC эшпошмагының биеклеге BH һәм AC-ның тапкыр чыгышының яртысына тигез. Әлеге кыйммәтләрне формулага куйсак, BH 2,4 см, AC 7,5 см. Әлеге тапкыр чыгышны табып 2-гә бүлсәк, 9 квадрат сантиметр килеп чыга. Демәк, ABC эшпошмагының мәйданы 9 квадрат сантиметрга тигез. ABC эшпошмагының мәйданын шулай ук башкача исәпләргә мөмкин. Ягъни ул очракта BC ягын нигез итеп алсак, AH1 аның биеклеге. Демәк, BC һәм AH1-нең тапкыр чыгышының яртысына тигез дип тә карарга мөмкин. ABC эшпошмагының мәйданы үз чиратында безгә билгеле, ул 9-га тигез. BC 3,2 см һәм AH1 билгесез. Әлеге тигезлекне шишеп, AH1-не таба алабыз. AH1 9 тапкырлыйбыз 2-гә һәм бүләбез 3,2-гә. Нәтиҗәдә 5,625 см килеп чыга. Демәк, мәсьәләнең җавабы AH1, ягъни кечерәк якка үткәрелгән биеклек 5,625 см-га тигез. Икенче мәсьәлә. ABC эшпошмагында C почмагы 90 градуска тигез. AC, AB һәм BC якларында CMPK 4 почмагы квадрат булырлык итеп, тиңдәшле рәвештә MPK нокталары алынган. BC 6 см, AC 14 см булса, MC ягын табыгыз. Демәк, мәсьәләнең шарты буенча ABC туры почмаклы эшпошмагы бирелгән. Һәм BC ягында K ноктасы, AB ягында P ноктасы, AC ягында M ноктасы алынган. BC 6, AC 14 см-га тигез һәм MC-ны табарга кирәк. Әгәр дә без MC ягын X дип алсак, ул вакытта AC бирелеш буенча 14 см-га тигез. Демәк, AC ягы AM һәм MC кисемтәләренең суммасыннан тора. Демәк, AM ул 14 алам X-ка тигез була. Шулай ук BC ягыннан BK-ны яза алабыз. BK KC X-ка тигез, BC 6-га тигез. Демәк, BK 6 минус X-ка тигез була. ABC эшпошмагының мәйданын исәпләсәк, туры почмаклы эшпошмак булганлыктан, демәк, катетлары тапкыр чыгышның яртысына тигез була. BC тапкыр AC бүленгән 2. BC 6-га тигез, AC 14-гә тигез. Әлеге тапкыр чыгышны яртысын исәпләсәк, 42 квадрат сантиметрга тигез була. Икенче яктан ABC эшпошмагы 3 фигурадан тора. Ягъни CKPM квадраты, PMA туры почмаклы эшпошмагы һәм PKB туры почмаклы эшпошмагы. Икенче яктан ABC эшпошмагының мәйданын шушы 3 фигураның мәйданнарын суммасын исәпләп таба алабыз. CKPM квадратының мәйданы X квадрат сантиметрга тигез була. Квадратның ягын без алдык X-га тигез дип. BKP эшпошмагының мәйданы BKP эшпошмагы шулай ук туры почмаклы
Туры почмаклы эч почмакның мәйданын табыр өчен, демәк, катетлар тапкыр чыгышының яртысын исәпләргә кирәк. 6 минус x һәм x тапкыр чыгышының яртысы килеп чыга. Үз чиратында PMA эч почмагының мәйданын исәпләй алабыз. Ул шулай ук туры почмаклы эч почмак, демәк, катетлар тапкыр чыгышының яртысына тигез. AM 14 минус x PM ул квадратның ягы, ул тигез була x-ка. Демәк, ABC эч почмагының мәйданын шушы фигураларның мәйданнары суммасы белән язсак, x квадрат кушам 2-дән 1 6 минус x тапкыр x кушам 2-дән 1 14 минус x тапкыр x. Һәм шушы сумма 42-гә тигез. Әлеге тигезлекне исәпләсәк, җәяләрне ачып, x квадрат плюс 3x минус 2-дән 1 x квадрат минус 2-дән 1 x квадрат плюс 7x тигез була 42-гә. X квадрат минус 2-дән 1 x квадрат һәм минус 2-дән 1 x квадрат бетерешәләр. Нәтиҗәдә кала 3x кушам 7x ул 10x-ка тигез була, 10x тигез була 42 һәм әлеге тигезләмәдән x-ның 4,2 сантиметрга тигезлеге килеп чыга. Ягъни MC 4,2 сантиметрга тигез. Мәсьәләнең җавабы 4,2 сантиметр. Бүгенге дәрестә эч почмакның мәйданын исәпләү формуласы белән таныштык. Киләсе онлайн дәрестә очрашуларга кадәр сау булыгыз.